Нинди популярлык? Біз нинди популяр болайық инде, Илнар? Театрдан, гомумән театрдан сені нәрсә китерге мәҗбүр итәр иде? Ішкі тыйымлауым бойынша мен менә шәрә шишініп шықмас едім. Сәхнәдә искә төшәме бала? Юк. Кичкенә вакытта. Хатын кызның төп вазифасы һәм төп роле ана булуда икән, мин аның 7 ел элек аңладым. Риза, әрсезлекнең шиге кайда актерлар өчен? Шамасы бармы әрсезлекнең? Сүнгән йолдызларның сәрвәреннән, мәсәлән, аскы күз кабагы сикереп калды. Менә бу плюсмы, минусмы, белмим мин. Талантларның күңелләрен эшкә сындырып та була кимереп, сыйдырып та була бүгенгенең калыбына туры китереп. Хәерле көн. Ватан Татарстан газетасының махсус проекты җавап бар тапшыруын без бүген Әнгам ага Атнабаевның әнә шундый шигъри юллары белән башлап җибәрәбез. Сәбәбе, бүген бездә кунакта Татарстанның ат казанган артисты, Тинчурин театры актрисы, гүзәлләрнең гүзәле Резда Салахова үзе. Резда, хәерле көн. Хәерле көн, исәнмесез? Исәнмесез. Ялгышмасам, син беренче әңгәмәгә килдең Татарстанның ат казанган артисты исеме белән. Әллә булдымы инде бүген? Юк, дөрес әйтәсез, юк. Әлбәттә дәрәҗәле исем һәм аның җаваплылыгы да бар бит инде. Синең өчен нәрсә дигән сүз бу? Рәхмәт дигән сүз бу. 17 ел хезмәт куйганнан соң бирелгән исем. Әйе, Тинчурин театрында инде ирем Артем Пискунов белән бергәләшеп 17 ел хезмәт куябыз, Аллага шөкер. Һәм менә 17 елдан соң ниһаять насыйп булды. Әле Артемома юк, аңа көтәбез, Алла бирсә. Насыйп булсын аңа да. Икәү бергә бирмәүләре генә күңелсез булды. Бер кеше мине хәтта булай дип котлады. Сине дәрәҗәсе төшеп бара торган дәрәҗәле исемең белән котлыйм диде. Бу сүздә, бу котлауда бар дөрестлек, хаклык бар. Икенче сорауым шул иде. Ни кызганыч, бу сүздә хаклык бар, чөнки ярай инде, минем әйтүдән ни мәгънә, мин үзем шул исемне йөртә торган артист булгач инде хәзер, ләкин инде күп кеше яза бит инде менә сезнең газета укучылары да һәр даим язалар аны. Этенә дә бит, битенә дә биреп бетерделәр бит инде. Әле моның юкмыни, моңа нәрсәгә бу бит әле лаек түгел, монсы бит инде күптән лаек, моңа инде атказанган түгел, халык лаек дип төрле кешегә төрле комментарийлар язалар бит инде. Шуңа күрә биргәннәре өчен рәхмәт. Бик теләп шатланып кабул иттек, Аллага шөкер, дәрәҗәсе бар, җаваплылыгы бар. Исән-сау шушы исемгә лаек булып, алга таба да хезмәт итәргә яссын. Артем турында сорау минем әле тапшыруның ахырында иде. Нишисең, ир хатыны шуңа күрә тартып чыгарды. Артем димәктән нәрсәгә дисәк тә без Резда инде ул актер өчен, актриса өчен төп максат иҗат кылмый, иҗат кешесе өчен. Ул инде ул популяр булу. Әлбәттә, кемдә әйтергә мөмкин, милләт өчен хезмәттә без тегесе монсы дип, әмма популярлык барсында хәл итә. Сезнең очракта икегезнең дә популярлыкны параллель алып барырга тырышырга кирәк бит инде. Менә моңа ничек ирешәсез? Авыр түгелме ул? Бу популярлык дигәннән чыннан да Казан театр училищесына укырга кергәч 20 ел элек инде безнең остазыбыз, ул вакытта Тинчурин театрының баш режиссеры Рашид Заһидуллин, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Россиянең атказанган артисты, һәр беребезгә без әле беренче курс балалары булай итеп узрабыз инде, нәрсә икәнен аңламыйбыз. Артем эшли. Миңа 14 яшь, анда кемгәдер 15, мин иң кичкенәсе идем инде курста, калганнарга анда кемгәдер 16-17. Һәр берсеннән сорыйлар бит инде. Әйдә әйт әле, менә нинди теләк, нинди максат белән килдең, нәрсә кирәк сиңа монда театр училищесында, кемдер чыннан да әйтә инде, татар телен үстермәкче булам, телгә хезмәт итәм, кемдер әйтә анда милләткә хезмәт итәм, Артем әйтә. Минем популяр буласы килә. Тагын Артемны сөйли башладым инде, мин ансыз булмый инде әлбәттә. Минем популяр буласым килә. Без бөтенебез, вау дип уйлыйбыз инде. Ятсыз бу. Рәшмәгә шунда әйтә. Менә дөрес әйтте. Менә соң артистның тагын нинди максаты булырга мөмкин? Ахыр чиктә ул шуның аша бит инде, бүтән милләткә хезмәттә итгән, популярлык аша хезмәттә бит. Әйе, шуңа күрә әйтә, будьте честны всегда, һәр вакыт дөресен сөйләгез. Менә дөресен әйтте, молодец дип шул вакытта Артемны мактаганын хәтерлим. Чөнки амбициялары булмаган, популяр булырга тырышмаган артист, ул артист була алмый. Чөнки артистның һичшиксез амбициялары булырга тиеш, максатлары булырга тиеш. Дөрес әйтәләр бит, генерал булырга тырышмаган солдат юк дигән шикелле. Шуңа күрә инде һәр артистның популяр буласы киләдер инде ул чыннан да. Һаман шул Артем булыр инде. Тагын бер сорау алайса, сезнең бергә башкарган рольләрегез бихисап, әмма
бүгінге тормыштағы ең яхшы проектыбыз инде сіздің улыгыз. Аллаға шүкір. Быел көз укырга кирде. Аллаға шүкір. Резде менә без сине бит инде монда бер айлап чамасы чакырабыз. Синең теге эшең килеп чыга, бу эшең килеп чыга. Менә шул эшләр арасында балага ничек вакыт җиткергә тырышасыз? Авырмы? Ауыр деп инде Аллаһ Тәгалә ул теге күтәрә алмаслык сынаулар, авыртулар бирми дигән шикелле башкарып чыга алмас эшләрен дә бирми. Кеше сорый инде ничек өлгереп бетәсез сез, тегесе монысы дип инде. Ләкин Аллаһ Тәгаләгә тапшырып, графигыңны дөрес итеп төзесәң, бөтен нәрсәгә дә өлгереп була икән. Ләкин һәр нәрсә сәгате суккач кына була. Менә бүгенге безнең сезнең белән очрашуда бар тик сәгате суккач кына тормышка ашты, шулай бит. Теге атнада да сөйләшеп карадык, аннан алда да сөйләшеп карадык, булмады. Ләкин менә димәк сәгате сукмаган булган. Мин шулай дим. Менә бүген сәгате суккач насыйп булды. Әскәргә инде игътибар җитмидер инде һичшиксез. Әле хәзер инде ул без үсеп җиткәч, еш кына безнең белән театрга йөри. Элек без аны бик театрга алмый идек. Үзебез белән минем әти-әнием монда якында гына булгач, мин үзем Залесный бистәсе кызы. Әти-әнием минем Залесында тора. Инде кайнатам, кайнанам Мөслим районы Усы авылында тора, Яңа Усы авылында. Үзем минем әти-әниләрне әйткәндә юк инде. Алар һәр даим ярдәм итеп торалар. Әле кайната, кайнана да кирәк булса һә киләбез дип җитәр. Әле кайната бездә бүген. Бездә әлегә бу атнада бездә яшәп тора. Ул теге кунакка да килә, әскәрнең продленкасы булмаганда аны мәктәптән, гимназиядан алып, аннары музыкалкаларга илтергә, хореографиягә илтергә кирәк иде. Ул мизгелдә дә минем әти-әни чит илдә ялда иде ул вакытта. Әти кил инде зинһар, без барсын дип язып бирәбез дә инде әтигә. Менә 14:30-да киреп аласың, 15:30-да чыгарасың, фәлән тегән дип менә шулай итеп алар ярдәме белән, Аллаға шөкер, менә әскәр әкрен генә үсеп килә. Элек инде мин бик нык борчыла идем, әнигә дә әйтә идем, инде менә әскәр бүген начар йоклады. Кичерәк чагында инде әскәр бүген начар йоклады. Мин менә көндез бит чарага киткән идем. Я анда мин көне буе аның белән булмаган идем. Ул күрәсең, мине йоксынудан шулай начар йоклагандыр инде. Ул аңа стресстыр инде дип борчыла идем инде. Без бит инде хатын-кыз шундый бөтен нәрсәдән ниндидер бер подтекст эзлибез. Артем әйтә: "Нинди бала, нинди травма?" Әйтәләр бит инде балага травма була, балага травма. Артем әйтә: "Нинди травма? Безне ашау калдыралар иде, өйдә бикләп китәләр, берни травма булмады, нормаль кеше булып үстек әле", шуның кебек инде. Әни әйтте инде шунда: "Бала ата-ананы үзе сайлый дип сөйлиләр бит инде. Гомумән, бала шушы якты дөньяга туар алдыннан ата-ананы үзе сайлап ала дигән фараз бар." Бездә кунакта психолог Реза Сәләхова Йо, психолог түгел. Шундый фараз бар. дип әйтик инде. Дип әйтәләр инде. Дип әйтәләр психологлар. Әни әйтә инде: "Үзе сездән сайлап килгән бит. Үзе сайлап алган, канәгать булып, яратып. Димәк, үз язмышына нитергә тиеш була инде, ризалашырга тиеш була инде" дигән шундый бер фраза әйткән иде инде әнием. Ләкин шулай да әскәрне игътибарсыз калдырырга тырышмыйбыз инде, түгәрәкләрне дә йөртергә тырышабыз, ничек тә камилләшсен, төрле яклап кеше булсын дип, әйе, һәм мондый теге бик ничек дип әйтим инде, киң карашлы кеше булсын, егет булсын дип тырышабыз. Амин шулай булсын. Шулар да әти-әнисенә әлеге дә баягы популярлыкны югалтмаска кирәк. Син нәрсә эшлисең менә популяр булып калу өчен? Әле әскәрнең бер кызга әйберен генә әйтим әле. Бер көнне без тагы эшкә китмәкче. Шулай, Артемны сөйләштек әскәрендә. Иш сорау. Әйе, бер көнне китмәкче булабыз инде эшкә. Әскәр әйтә инде, ял көне инде. Без ял көнне эшлибез бит инде. Якшәмбе, шимбә безнең өчен ял түгел ул. Безнең ял берәү, ул дүшәмбе. Әмма без ул көнне башка эшләрдә эшлибез. Әскәр әйтә: "Тагын репетициягә китәсезме?" Без әйтәбез: "Ие, улым, менә премьера чыга да, аннары туктыйбыз, әзрәк туктап торабыз, эш бетә. Сезнең эшегез бетми." Бетә. Менә премьера бит инде, менә бурын төбендә чыга. "Кайчан? Пенсиягә чыккач эшегез бетәме сезнең?" дип ул балакай менә шулай нитә инде, кай вакыт ачыргалана, шундый фразалар ыргыта инде безгә. "Сезнең эшегез пенсиягә чыккач та бетмәс инде" дип. Бетте. Шул гына иде. Сәхнәдә искә төшәме бала? Юк. Кичкенә вакытта. Артист сәхнәгә чыккач, ул онытылып уйнарга, куштырнаклар эчендә диеме инде, ул уйнау сүздә әллә нинди кебек инде. Яшәргә дисәң дә бик пафослы килеп чыга инде. Бөтен дөньясын онытып уйнарга тиеш. Шуңа күрә ул онытылмасаң,
Тамашашыны ышандырып булмый, үзең ышанмасаң, 100%, тамашачы да сиңа ышанмый бит инде. Мәсәлән, мин дә теге нәрсәдә булса сөйләгәндә, үзем ышанмыйча гына теге ымык килеп кенә сөйләсәм бит инде ул кешегә дә кызык түгел. Дип килеп сөйләсәм. Шуңа күрә роль уйнаганда да ыкмык уйнасаң, башканы уйлап уйнасаң, ышандырмасаң, әлбәттә, тамашачы сиңа ышанмый. Әйдә, популярлыкка әйләнеп кайтыйлар бездә. Синең өчен кыйммәткә төшәме ул популярлык? Нинди популярлык? Без нинди популяр булыр инде, Илнар? Татар театры артисты ул бит инде, гомумән, татар театры ул бик тар юнәлеш. Рус театрында эшләсәм, бәлки мин анда Мәскәүгә ашкыныр идем, яисә анда Петербургка. Минем рус телемдә инде шуның кадәр генә. Мөслимчә. Мөслим киленнәренчә. Шулай диген. Мин үзем бит мөслимдән түгел, минем чыгышым Казаннан булса да, әти-әнием минем берсе, әтием Яшелүзән районы, әнием Алабуга районыннан. Ике сөйләшү бергә, ике диалект бергә кушылгандыр инде анысы. Шуңа күрә без Мәскәүгә кирип карадык, шунысын да әйтергә кирәк. 4 ел буе монда Казан театры училищесында укыганнан соң, училищены тәмамлар алдыннан без дүртәүләшеп Мәскәүгә 4 курсташ, Артем шул исәптән, ул инде хәзер әйтә, мин сиңа ярып кенә бардым инде, миңа ул кирәк тә түгел дигән була инде. Дүртәү барып карадык. Бер кая мин шәхсән үзем өчен әйтәм хәзер үзем турында, мин бер кая да узмадым. Шулай итеп без Казанга кайттык. Ул вакытта инде бик шундый рәхәт түгел иде инде, мин шундый талантсыз икән дигән теге җылаулар да күп булды инде, әлбәттә, әнине кочаклап инде. Әни, мин бер кая үтмәдем, мин бездарный икән дип. Ләкин Аллаһ Тәгалә җаен чыгарды, Тинчурин театрына алдылар, Аллаһка шөкер. Һәм менә 17 ел эшләйбез. Шуңа күрә мин инде белмим, татар театры бик теге тар юнәлеш булгач, безне бит инде татар милләте генә белә диярлек. Ул бит инде бик күп түгел, ләкин шулай да үзебезнең милләттәшләр арасында бәлки күпмедер дәрәҗәдә популярлык бардыр, ләкин мин үземне ниндидер популяр кешегә санамыйм. Мин саныйм. Рәхмәт. Кыйммәткә төшәме дигәннән, ничек инде кыйммәткә? Нәрсә эшләргә буласың популяр булыр өчен? Ул эстрада артистларына бәлки кыйммәткә төшәдер, чөнки алар бит инде клип төшерергә тиешләр, башта инде җырын сатып алалар, аннан аранжировкасын ясыйлар, аннан клибын төшерәләр, аннан билет саталар, режиссер яллап концертларын оештыралар һәм башкалар. Безнең алай түгел бит. Без яраткан эшебезне эшлибез һәм безгә әле аның өчен түлиләр. Мин курбаннарга, нинди курбаннарга барга туры килә дигән сорау. Син акчага күчерәсең. Кыйммәткә төшәме дигәч, мин акча белән бәйле дип аңладым. Чыннан да корбаннар инде юк, мин корбаннарга барырга әзер түгел. Корбан ул булыр иде, мин декретка китмичә, бәби тапмыйча, гомер буе татар театрына тугры калам миннән соң. Мин тугры үземнең театрыма, Тинчурин театрына да һәм гомумән татар театрына һәм гомумән театр сәнгатенә. Ләкин карьера дип декретка китмичә, бәби тапмыйча утыру ансы инде юк, безнең турыда түгел, чөнки хатын-кызның төп вазифасы һәм төп роле ана булуда икән, мин аның 7 ел элек аңладым. Һәм хәтта күңелләрем тулып китте. Төп ролең шулмы синең? Әни булмы? Әлбәттә. Калганнары икенче пландагы рольләр. Резда, без бүген бик катлаулы дисәм буладыр инде. Шундыйрак заманда яшибез. Кеше күңелен күрә авырмы? Сез барыбер сәхнәгә чыккач, кеше күңеленгә тырышасыз, ялатсагыз да, елмайтсагыз да, күлдерсәгез дә. Авырмы? Менә бу сизеләме? Менә бүгенге вазгыять дөньядагы, соңгы еллардагы дип әйтик. Күпмедер дәрәҗәдә тәэсире бар инде бу вазгыятьнең. Һичшиксез бөтен нәрсәгә һәм театрга шул исәптән. Чөнки репертуарга, спектакльләрне дә инде шул күзлектән чыгып сайлыйлар. Кайбер спектакльләрне уйнатмыйлар. Берничә спектакльне уйнатмыйлар бүгенге вазгыять белән бәйле рәвештә. Ул да булса, менә Сүнгән йолдызларны уйнатмыйлар иде, чөнки анда беренче бөтен дөнья сугышы турында бара сүз. Ләкин без аны кире кайтарттык. Без дип әйтәм инде, актерлар администрациядан әлеге спектакльне, ул бит безнең Тинчурин театрының йөзек кашы дип, аның бит инде мәгълүм булганча авторы Кәрим Тинчурин һәм ул чыннан да безнең театрыбызның йөзек кашы. Без аны әйбәт спектакль, тамашачы һәм
мәктәп программасына кергәч инде бигрәк тә мәктәп балалары, яшүсмерләр әлеге спектакльне карарга тиешләр, күрергә тиешләр, әйдәгез туктатмыйк дип кире кайтарттык. Ислам апа Мәхмүтованың «Син бит минем бер генәм» дигән спектакле, анда инде Әфган сугышы турында бара сүз. Ул спектакльне аннан соң аның героинясы да декретта әлегә Айсылу Мөсәлләмова, шуңа күрә ул спектакль әлегә туктап тора, аны уйнатмыйлар. Авырмы син үзеңә сәхнәгә чыгарга? Әллә андый үзгәрешләр сизелмәдеме? Үзгәрешләр бар инде ул, чөнки ни кызганыч, ул вазгыять бит инде ул әйбер һәрбер гаиләгә инде хәзер кагыла. Кемнеңдер абыйсы, кемнеңдер ике туган абыйсы. Шуңа күрә ул борчый инде күңелне сүздә. Мин нәрсәгә әйттем бу сорауны? Чөнки халык арасында шундый фикер дә бар бит. Менә шундый авыр вакытлар, сез ике айланы механик җырлап биеп йөрисез. Ишетеләме андый сүзләр? Безгә бик юк. Бәлки эстрада артистларына барып җитәдер андый әйбер. Аннан соң без бит эстрада, мәсәлән, эстрада артисты ул үзе өчен үзе җавап бирә. Ә театр артисты ул бераз гына башкачарак. Без кеше-кешесе. Безнең өстә режиссер бар, безнең өстә директор бар һәм репертуарны да команда бар. Репертуарны артист кеше сайламый, рольны да артист үзенә үзе сорап алмый, аңа режиссер бирә һәм бурыч максатларны да аңа режиссер куя. Мәсәлән, теге яисә бу рольне мин үземчә күрәм, ә режиссер башкача күрә икән, ул аны башкача куя һәм мин үтәргә тиешмен. Әйе, мин үземнең позициямны якларга хокуклы, ләкин яклап бетерә алмасам, әгәр дә мин үз позицияма ышандыра алмыйм икән, аның яхшырак икәнен, аның отышлы икәнен аклап бетерә алмыйм икән, режиссер үзенең нинде кала инде, үзенең фикерендә, һәм мин аның фикерен үтәргә тиеш булам. Тамашачы актерга иярәме, яки актер тамашачыга иярәме дигән мәңгелек дилемма бар бит безнең сорау. Син кайсы якта? Ияртеп буламы ул тамашачыны? Ияртеп була. Әле инде зал тутыру өчен сиңа иярергә туры киләме? Сез сиңа дигәндә бу чакта команда. Әйе, билгеле. Без инде теге яклы да, бу яклы гына да була алмыйбыз. Шул менә ике ягын да бер тигез эшләп бара алсак, дөрес булыр иде. Димәк, кассовый дибез инде. Кассовый спектакльләрдә чыгарга тиеш, театрны ашата торган һәм бүтін тамашачыга туры килеп бетми торган ниндидер эксперименталь спектакльләрдә булырга тиеш. Чөнки артист мәхәхәй комедиялар гына уйнап йөреп, ул үзенең осталыгын югалта. Менә Мәскәү артистлары һәр даим сериалларда төшә торган рус артистлары, алар әйтәләр инде. Сериалда төшеп йөреп, актерлык осталыгын югалтасың ди. Шуңа күрә театр, параллель рәвештә театрда эшләү мөһим. Үзеңне тонуста тотар өчен, чөнки озак уйнамасаң, я озак халтура шабашкаларда йөрсәң, ул нутро дибез инде. Актерның ичке дөньясы ул ката башлый. Пластилин кебек. Безнең нутробыз, безнең ичке дөньябыз актерның пластилин, йомшак пластилин булырга тиеш. Чөнки менә режиссер сиңа әйтә икән булай, син шулайга бөгелергә тиеш. Сине булайга бөгеп карыйсы килә икән, син булайга бөгелергә тиешсең. Каткан нутроны аны менә әйтәсең, бу фразаны усал итеп әйтмә, ирония белән әйт дип. Нутросы каткан артист аны мәңге эшли алмый. Кай вакыт менә ятлатасың, былай әйт, менә алай түгел, былай әйт дип тә әйтәсең. Ул балалар укытканга да мин моны беләм, балалар белән дә шулай һәм хәтта профессиональ артистлар белән дә. Ягъни безнең белән, мин башка артистлар турында әйтмим, үзебез турында әйтәм. Безнең белән дә шулай. Бер төрле менә өйрәнеп китсәң, икенче төрлегә күчү шактый авыр. Артистның ичке пластилины йомшак булса, ул бик тиз ишетә режиссерны һәм аның бурычын үти ала. Киң катлам тамашачыга әлбәттә кидер инде ул миңа калса җиңел әйберләр кирәктеген. Катлаулы, фәлсәфәле, мәгънәсен вакыт узышына аңлый торган постановкалар бар һәм андый тамашачылар да бар. Әйе, андый постановкаларыгыз бармы? Миңа менә фәлән ише комедия кирәкми, ул минем зәвыгыма туры килми диючеләр шактый. Хәтта шәһәре белән шулай икән. Мәсәлән, менә Уфада тамашачы бик белемле, гыйлемле һәм театр дөньясын төптән аңлаучы, фәлсәфә яратучы, акыллы, укымышлы тамашачы икән. Без әле менә узган елның декабрендә гына барып кайттык. Без инде анда гадәттәгечә гастроль булгач төрле спектакльләр алып бардык. Комедияләрендә, җиңелчә комедияларны да һәм мистик драмасында, фәлсәфи драмасында. Тамашачы шул вакыт әйтте, безгә мондай комедиялар алып килмәгез.
Безнең зәвыкка туры килми бу диде. Казанда рәхәтләнеп бара. Бу әлбәттә Казан тамашачысын кимсеткән кебек булып чыкты инде. Кимсетү ниннән түгел, кимсетәсем килми. Бездә дә әлбәттә төрле ни кабул итү дәрәҗәсе бар. Кемгәдер чыннан да бары тик комедиялар гына кирәк, драма тормышта да менә моннан диләр инде. Кемдер әйтә, миңа хәтта Ират кешенең әйткәне бар, шундый җыелды ичимдә, теге авырлык дип инде. Җылыйсым килә берәр драмага, я трагедияга чакыра әле, тамашачы белән бергә шунда җылыйсың инде ул бер кеше бер-берсенә игътибар итми, бөтенең бергә җылаганда дип инде. Тормышта җылый алмыйм, театрга килеп хәт җылап бушанып китәр идем дип. Бездә 2 еллык бер әңгәмәдә менә мондый сүзләр әйткәнсең. Татар театры миллилеген югалта бара. Мине шул борчый. Калфак читектән китәргә кирәк диләр. Бәлки кирәктер дә, ләкин һаман саен Европа театрларына йөрү, татар менталитетына бөтенләй хас булмаган постановкалар кую, яисә классик материалны бузып кую, ул күңелне тырый торган нәрсә. Мин аның белән килешә алмыйм. Бу фикер үзгәрмәдеме? Юк, бу фикер үзгәрмәде, ул һаман да шулай ук. Заманча куям дип, мин заман режиссеры дип инде теге мин штамплардан качам, минем үземнең фишкаларым бар дип, чәчәк-чәчәккә, онга, әллә нинди блестяшкаларга, конфетилар утлар белән мавыгып китү күзәтелә бүгенгесе көндә театр сәнгатендә. Мәгънә югала бара. Бит бар шундый режиссерлар мәгънәне дә саклап кала, мәгънәне ача, ул үзенең фишкаларын да куллана, конфетин да куллана, ләкин ул мәгънәне бозмый. Менә ни кызганыч бар шундый режиссерлар, мәгънә алар өчен бөтенләй мөһим түгел. Аларга менә бу утлар, аларга менә бу вау-эффект дибез инде бүгенге заманда, аларга менә шул шоу кызык, вау-эффект кызык. Пәрдә ачылып киткәч, төтен булуы анда мәсәлән, дип нитү ул бит инде утта ул матур итеп, аннары идәнгә ята. Менә кемгәдер шул кызык. Шәхсән мин үзем мәгънә яклы. Мәгънәсе дә булсын, фишкасы да булсын. Бар бит андый режиссерлар, димәк, алай да эшләп була. Әлегә дә баягы алтын урталык. Шама алтын урталык. Ул шаманы кем билгели? Бөтен кеше аңлый торган шама булсын. Бөтен кеше таба аламы ул шаманы? Бөтен кешегә дә бирелмәгәндер инде аны аңлау күрәсең. Бөтен кешегә дә бирелгән булса, бит инде бөтенесе аңлап куяр иде, шамалыгына куяр иде. Кемдер бит нәкъ менә шул форма белән мавыгып китә, фишкалар белән мавыгып китә. Димәк, шама юк дигән сүз. Тагын бер цитата. Бии, җырлый, уен коралында уйный белсәң, бөтенесен күрсәтергә кирәк. Сорамасалар да, үземнең һөнәремне күрсәтәм дип, чәчрәп торырга кирәк. Шамасы белән әрсез булсан да бәгәбәт. Риза, әрсезлекнең чиге кайда актерлар өчен? Шамасы бармы әрсезлекнең? Әрсезлекнең безнең һөнәрдә вакыт кирә икәнен аңладым. Теге яки бу ситуацияләрдән чыгып әйтәм инде мин моны. Шул ук Акчәчәкләр фильмы белән дә бәйләп була моны. Анда да мин теге бөтен үземнең тыйнаклыгымны бер йодрыкка тинәп, Гөлшәһидә кеше табылмадымы әле дип каушап кына сораганнан, юк шул табылмады. Ни киләсең киләме әллә? Шул дигәч, яра килеп карарсың алайса кастингка дип, менә шулай иттереп насыйп булган роль иде ул. Димәк, мин шундай әрсезлегемне әзгенә күрсәтмәгән булсам, башка кешерәк рольгә канәгать булып, шулай кайтып китә идем дә, шулай бәлки төшергән булыр идек. Бәлки генә инде ул. Ләкин Аллаһ Тәгалә бар, җаен чыгара иде бит инде аның. Гөлшәһидә насыйп икән инде сиңа бар, насыйп инде ул. Менә насыйп булды. Һәм, мәсәлән, театр училищесына керергә җыенган студентларга да әйтәбез без аны. Яисә анда менә Апушта укытам инде мин. Апушка кастингка килгән балаларга да әрсез булырга кирәк. Теге артист гомумән уялчан буламы бит инде? Тыйнак булала. Уялчан була алмый. Син уялчан икән, димәк, ул ниндидер эчтән ниндидер киеренкелек утыра. Киеренкелек булган кеше ул үзен онытып, ычкындырып җибәреп бу киеренкелекне. Теге яисә бу рольгә кирип китә алмый. Артист ул сәхнәдә ямьсез булудан курыкмаска тиеш, көлкеле булырга курыкмаска тиеш. Кайбер хатын-кызга менә авыр ул барьерны атлап чыгу. Чөнки хатын-кыз үзен матур итеп күрсәтергә күнеккән, матур буласы килә аның тормышта да, сәхнәдә дә. Ләкин юк, артистка ул актриса, хатын-кыз
қой вақыт анда фигурасында ямсізлейлер еме толщинкалар киертіп бетінде янда қылы ямсыз нендейдір қауда боларға тура келейме һәм аннан ұяларға керек ме тамашашы керісінше шундай рольлеріне ярата һәм мен актриса боларақ өзім де нәқ менә шундай рольлеріне күбрәк яратам нендейдір теге қиық мыйық шунда сақау ақсақ янда шешіреп тұра электровеник деп біз енді анда старсты кебек нендейдір усал ери тұрған героинялар бек қызық түгел инде ол дұрысын генә әйткәндә һәм характерный персонажлар алар күбрәк истә кала тамашачының. Демәк, сиңа мимимишнылык бик туры килеп бетмәй, ошамый. Юктыр, менә Гөлшаһидәне чыгарган заманнарда еш шул сорауны бирәләр, Гөлшаһидә белән сезнең ниләр ошаганмы, характерлар ошаганмы, уртаклык бармы? Юк. Ул электә юк идеме, әллә инде үзгәрә барамы? Юк, ул вакытта да юк иде. Ул вакытта инде мин тагы да торвы идем. Әле мин хәзер әзрәк тынычлана барам. Үсә, олыгая, мин кияүгә чыкканнан соң тынычландым. Чөнки Артем да бик актив кеше. Мин дә икебез дә теге актив булып ут кабарга мөмкин иде. Шуңа күрә кемгәдер әлбәттә инде әз генә тынычланырга туры килде. Мәҗлесләрдә мәсәлән, элек инде мин душа компания була ала идем. Хәзер юк, мин күбрәк Артем безнең күбрәк сөйли дә, күбрәк көлдерә дә, аның осталыгы да бар ул әйбергә дип әйтәм инде. Мин күбрәк аның шаяруларына елмаеп көлеп утырам. Кай вакыт шул, булай юк Гөлшаһидәнең эчке дөньясы белән минем эчке дөньям бик туры килеп бетми. Миңа калса мин активрак Гөлшаһидәгә караганда. Әрсезлек турында әйттек. Көндәшлек, көнләшү. Белмим, бәлки бардыр. Минем аны сизергә вакытым да юк, миңа нәрсәгә кирәк соң ул? Нәрсәгә мин булай да тыгыз графигымны бүлеп тагын, теге миннән көнләшә, шуңа шулай дип әйткән ул дип, шуңа вакыт сарыф итеп булмый бит инде инде. Эш муеннан Алла шөкер, Аллаһ Тәгалә мөмкинлекләр чыгарып тора, юлларын күрсәтеп тора. Ул эшләрне әкрен генә башкарып торабыз инде, кайсын җиренә җиткереп, кайсын бик үк җиткерә алмыйбыздыр бәлки. Эше эшләнгәч инде шунда акчасы да килеп тора. Шулай итеп тормышны әкрен генә алып барабыз. Андый көнләшүләргә, конфликтларга вакытны да, сәламәтлекне дә, энергияны да сарыф итәсе килми. Чөнки син теге яисә бу әйбер турында уйлыйсың икән, ул энергияң шунда китә дигән сүз, име? Инде бүтән нәрсә сине кызыксындырмый, син ашау пешергәндә дә, савыт юганда да шуны уйлыйсың. Юк, алай итеп яшәмәскә иде инде. Эш димәктән, Резда синең битендә эшчәнлек Тинчурин театры белән шикләнми. Театр, училищеда белем бирәсең. Шаян балалары белән эшлисең, Шаян телевидениесе белән. Аннан тыш Апуш студиясендә актерлык серләренә өйрәтәсең. Менә алар белән эшләгәндә сиңа бөтен җирдә бер үк балалар кебек тоелмыймы? Аларның саны шикләнмиме? Киләчәктә нәрсә көтәргә? Апуш дигәннән, Апуш чыннан да балалар өчен бик зур мөмкинлек булып чыкты ул. Ул кечкенә генә бер студия булып башлаган идек без аны. Без дип әйтәм инде Алия Госмановна Фәйзрахманова безнең җитәкчебез Апушта. Ул гомумән ничек башланып китте? Мин аны үземнән тотканмын, шулай башланып киткәнен. Алия Госмановнаның интервьюсын укыгач, бәтә чыннан да шулай булды бит әле бу дим. Без бер елны Төркиядән кайтып киләбез бергәләшеп. Төркиягә дә йөрисез бит әле. Апуш белән генә эш бетмәелме дә, Төркиягә дә йөрибез, Аллага шөкер. Ике гаилә бергәләшеп, шулай очраклы рәвештә самолетта бергә туры килдек инде. Төнге очыш иде безнең. Алия белән икәү, без бит икебез дә бер ата балалары. Аның да укытучысы Рәшит Мулгалиев Заһидуллин, минем дә укытучым Рәшит Мулгалиев Заһидуллин. Икәү ничектер бер нидә инде, бер сукмакта самолетта бастык та, сөйләшәбез, төне буе моның белән сөйләшеп кайттык. Шул вакытта ул аның инде Кореев театрыннан киткән вакыты. Балалар укыта, индидер бер гимназия лицейда, һәм әйтәм, менә шундый балалар театры ачасым килә инде татар телендә. Менә студия, кружок түгәрәк кенә дә түгел, менә профессиональ дәрәҗәдә спектакльләр куясы килә балалар белән һәм балалар өчен. Шуннан мин әйткәнмен икән. Хәзер искә төште инде ул минем шулай дип әйткәнем. Гүзәл Рәмзиловна бик идейный кеше бит. Гүзәл Рәмзиловна Сәгыйтовага кирип каралы син бу идеяң белән дигәнмен икән инде. Дидем. Шул минем киңеш белән Алия Госмановна чыннан да кергән Гүзәл Рәмзиловнага. Ышанган бит бу миңа. Гүзәл Рәмзиловна, каралы Алия, мин дә нәкъ шул фикер белән янып йөрим дип, Худайның рәхмәте, Апуш дөньяга килде.
Алия Файзрахманованың тырышлыгы, үҗәтлеге белән ул инде тфу-тфу, аны Аллаһ Тәгалә сәламәтлектән айырмасын, идеяләреннән, тынгысызлыгыннан, иҗади тынгысызлыгыннан айырмасын. Ул бик молодец кеше инде. Үзе дә тик тормый, балаларын да тик яткырмый, әле әти-әниләр дә тик утыртмый. Җитә ул бөтен кешегә, тфу-тфу, субханалла. Шулай итеп, Апушта менә 2 укучыбыз быел театр училищесына кирип киттеләр. Бәлки инде Аллаһы буйрса, безнең коллегалар булырлар. Иван Пугачев белән Сөмбел Фатыйхова, безнең Сәйдәш филиалыннан, мин үзем Сәйдәштә укытам. Балалар әле күптән түгел генә кастинг оештырып, һәр филиалга диярлек яңа төркем җыелды. Балаларның төрлесе бар. Төрлесе бар. Казан баласы чатырдап татарча сөйләшә. Мин үземнән дә шулай аптырыйлар иде. Син кайсы районнан? Мин Казаннан. Юк инде, былай татарча сөйләшүче Казан кызы булмый дип әйтәләр иде. Менә балалар арасында да шундыйлар бар. Субханалла, бар. Ул әти-әнидән килә. Ул авылмы, ул шәһәрме, аңа карамый. Ул әти-әнидән килә. Ләкин әлбәттә без остазларның тырышлыгы белән генә булмый инде. Әти-әни, мәктәп, булар барсы да һәм баланың үзенең теләге. Иң мөһиме, Апушта балалар киләләр дә аларга шул Апуш җене, театр җене кагыла. Менә безнең өчен иң шатландырганы шул. Алар өчен Апуш беренче урынга менә. Музыкалкада икенче нидә калганда, икенче урында, биюдә, хореографиядә. Бу әйбәтме, начармы, мин белмим. Ләкин күбесе өчен бу шулай. Чөнки алар татар теленең модный икәнен аңлый башлыйлар. Татар теле ул ниндидер теге русчага күчәм инде. Колхозный тел түгел икән, авыл теле түгел икән. Ул шәһәр теле, ул яшьләр теле. Һәм татар телендә сөйләшә белсәң, синең алдыңда шактый күп кенә мөмкинлекләр, кызыклы проектлар ачыла икән дигән фикергә алар инаналар һәм тырыша башлыйлар. Аллага шөкер. Нәкъ шулай, менә шундый балалар сиңа кимеде аз кебек тоелмыймы? Яңа төркем җыйдык дип әйтәм бит, һәр филиалда диярлек. Менә Сәйдәштә дә яңа төркем балалары бар. Шактый көчлеләр, бигрәк тә егетләр. Гадәттә егетләр дефицит була, малайлар, әмма менә тфу, Аллага шөкер, егетләребез Сәйдәштә инде, мин үзем укыта торган филиал турында әйтәм, Сәйдәштә кызлар да көчле, әмма егетләр көчлерәк һәм идейный менә максатчаннар алар. Аларның теләкләре зур. Ярыйм мин дип торалар алар. Ачу килә инде, сүз дә юк. Ачу килә, балаларга да урышып та атасың, кычкырып та атасың. Алар кай вакыт Риздепадан булай да була икән дип күзләрен шарландырып торалар, бик каты кычкырсаң. Балаларны тыңлату авыр, бигрәк тә инде кече төркемне 8 яшьтән 11 яшькә. Ләкин ничек тә уртак тел табарга тырышабыз. Кайберсен урышып кына ниндидер нәтиҗәгә китереп була, нәтиҗәгә ирешеп була. Кайберсен киресенчә, менә булдырмаса да, менә бит булдырасың. Менә әсин булмый дисең, була бит дип мактап кына. Һәрберсенә менә шулай итеп теге якын килергә тырышабыз. Балалар бар, булачак. Мин өметемне үзмим, сөйләшәләр, өйрәнәләр, кызыксыналар. Шуңа күрә киләчәгебез бар. Киләчәк димәктән, менә була, әйтик, яшь актриса. Шибәр, бөтен кеше игътибар итә. Үзен ул популяр итеп хистә башлый. Менә шундый вакытта туктап калмас өчен, гел үсештә булу өчен син нәрсә эшлисең, син үзең ничек үсәсең? Укыйсың, ничек? Укымыйча булмый. Һәр вакыт үсештә булмасаң, әнә теге актерның эчке пластилины ката. Ката ул. Аннары йомшартуы шундый авыр. Шуңа күрә һәр вакыт хәрәкәттә, һәр вакыт үсештә, камиллеккә омтылуда булырга кирәк шул. Китап укырга инде һичшиксез. Мин бер көнне инде әскәргә дә аңлатам. Мәкаль аңлатам мин моңа. Нәрсәдер гомер буе укы дигән мәгънәсе шул инде. Гомер буе өйрән, гомер буе укы. Һәм бу миңа шундый фраза әйтә. Әти кебекме? Әти китап укый, бу шуны күрә, һәм димәк нәтиҗә ясый икән бала. Юкка гына әйтмиләр бит инде. Баланы тәрбияләмә, үзеңне тәрбиялә, ул синең үрнәгеңдә үзе тәрбияләнә дип. Менә димәк әскәр өчен әти безнең укымышлы кеше, әти безнең китап укый. Димәк әти безнең һәр вакыт үсештә. Менә шулай итеп китап укып, аннан соң балалар укытканда һәр вакыт үзеңдә үсештә булмасаң, алар сине таптап китәләр. Алар бит үзләре хәзер бик укымышлылар һәм бик күпне беләләр. Шуңа күрә алар белән бер дулкында булмасаң, алар әллә нинди уңайсыз сораулар биреп куясың. Ул сорауларга җавап бирмәсәң, синең укытучы буларак авторитетың да төшә. Шуңа күрә алар алдында да кызармас өчен укырга туры килә. Һәм укырга кирәк, һәм физик яктан да буыннар катмасын өчен күпмедер барыбер шөгыльләнергә туры килә. Син әңгәмәнең алдагырак өлешендә режиссер сүзен һичшиксез
үтәргә, ул куйган таләпләрне үтәргә дидең. Шулай да син сәхнәдә нәрсәдән һичшиксез баш тартыр идең, нәрсәне эшли алмас идең? Шәрә чыга алмас идем, мөгаен. Һәм мин аны шәрә чыгуны кирәк тапмас идем. Менә оправданный дигән сүз бар инде, аклау. Әгәр дә ул акланган икән, белмим әле, менә беркайчан да димә дигән фраза бар. Менә ул фраза дөрес фраза, беркайчан да димә. Бүгенге ішкі тойымлауым буенча мин менә шәрә шишенеп чыкмас идем. Андый тәкъдим менә шундый рольләр булдымы сиңа? Илгиз Зәйниевнең Мәдинә пьесасы буенча куелган Мәдинә спектакле бар. Бәлки караган тамашачы белә инде, анда хыянәт, сөяркә, мин анда сөяркә ролендә, Артемның сөяркәсе, Артем өйләнгән кеше, мин аның сөяркәсе ролендә. Башта Илгиз Газинурович безгә бу пьесаны җибәрде дә, приказ чыкканча әле, укыгыз әле диде инде. Укыдык та инде, анда эчке күлмәк, Мәдинә эчке күлмәктән, Җәүдәт белән бергә бер түшәккә авалар, фәлән төгән хатыны килеп керә. Мин уйлыйм инде, я Ходам, нәрсәгә кирәк бу татар театр сәхнәсенә, безнең сәхнәгә нәрсәгә кирәк, без менә шәхсән безгә бу нәрсәгә кирәк. Илгизгә 5 минутлык аудио фикерегезне көтәм диде бит инде. Шигъри текст белән язылган. Тексты шәп инде. Мәдинәне бүген уйныйбыз. Тексты шәп. Мин башта сорыйм инде, бу синең пьесаңмы, әллә бу берәр тәрҗемәме дим. Чөнки ул татар пьесасына охшамаган не буенча инде. Сюжеты буенча дим соң инде. Темпераменты буенча. Үземнеке ди. Шуннан 5 минут Артем белән бер-беребезне бүлдерә аудио яздырабыз инде Илгиз Газинуровичка. Илгиз моның теле бик шәп, камил, бу менә Шекспирлар, Рәқи Сәнбәтләр дәрәҗәсендә. Ләкин моның темасы, бу нәрсәгә кирәк икән, бу бик четерекле тема, 18+, аннан татар менталитетына хыянәт итүне тамашачы моны аңлармы, кабул итәрме? Аңлавын аңлый инде аны. Хыянәтнең нәрсә икәнен татар да, чуаш та, марый да аңлый, ләкин кабул итәрме, кирәкме бу, барырмы бу? Яра, фикерегезне аңладым, булды, рәхмәт, тиздән приказ чыгачак, сез баш рольләрдә булачаксыз диде. Һәм аңлатты инде, беренче репетицияләргә килгәч үк, курыкмагыз. Мин монда бернинди кочаклашу, үбешү, ышкышу, шәрә йөрү, шәрәтән, шишенү андай әйберләр куймыйм. Мин аны режиссер буларак башкача хәл итәм диде. Һәм алымнарын чыннан да тапты. Һәм ул алымнар бер карашка сәер кебек, бит тамашачы аңлый. Егет белән кыз кымсызланып алма ашыйлар. Һәм тамашачы бик яхшы аңлый ул вакытта егет белән кызның нәрсә белән шөгыльләнүен. Шуңа күрә режиссердан бик күп нәрсә тора. Әсәрдә шишенәләр, үбешәләр, ышкышалар, сикерәләр дигән әйбер ул әле сәхнәдә нәкъ шулай булырга тиеш дигән сүз түгел. Режиссер менә шуның өчен кирәк тә. Инде Илгиз Газинуровичның драматург буларак та, режиссер буларак та, оештыручы буларак та сәләтен сөйләп бетерә торган түгел. Син Тинчурин театрының тугры актрисасы. Менә шушы театрдан, гомумән театрдан сине нәрсә китәргә мәҗбүр итәр иде? Ой, Аллам сакласын. Бер 5 ел элек андый уйлар булды. Безнең педагогны театрдан куган заманнарда без ул әйберне бик авыр кичердек. Һәм андый уйлар булды. Ләкин тормыш дәвам итә, һәм ул иң мөһиме, укытучыбыз исән сау, һәм сәләт беркайчан да югалмый, ул һичшиксез үзен табачак дигән ниндидер бер фикер һәм якыннарның ярдәме белән без тугры калдык үзең әйтмешле Тинчурин театрына, һәм 5 ел инде менә ансыз эшләп ятабыз, сагынабыз. Ләкин тугры рәвештә хезмәт итүне дәвам итәбез, чөнки безнең әле тамашачыбыз да бар үзебезнең. Без алар өчен гомумән без нәрсәгә кирәк соң театрда? Әгәр дә тамаша залы буш икән, артист нәрсәгә кирәк? Кием тегүче нәрсәгә кирәк? Бухгалтер нәрсәгә кирәк? Билетың сатылмый икән, зарплата түли алмыйсың икән. Ягъни тамашачы булмаса, театрда бер кеше дә кирәкми. Шуңа күрә без тамашачы өчен хезмәт итәбез. Безнең инде 17 ел эчендә, Аллага шөкер, үзебезнең тамашачыбыз бар. Артемның да, минем дә тамашачым бар дип без инде әйтә алабыз. Чөнки хәзер бит инде хат заманасы да нидә түгел, хәзер социаль челтәр заманасы, алар һәр даим язып торалар. Кайсы бу айда кайсы спектакльләрдә уйныйсыз, даталарын язып җибәрегез әле. Без махсус сезгә килер идек. Без менә сезне карарга яратабыз дип аларга аның өчен Алланың рәхмәтләре яусын. Без менә шул сүзләр безне канатландыра. Ага, бүген миңа яздылар, бүген мине
тиги ничек дип әйтем инде, максатчан мине карарга килә тамашачы дип, син инде канатланып сәхнәгә чыгасың, җаваплылык тоясың. Мине яраткан тамашачы алдында мин кызарырга тиеш түгел, мин начар күренергә тиеш түгел, мин аларның өметен акларга тиешмен дигән әйбер белән чыгасың сәхнәгә. Менә без әйткән замана технологиялары аркасында тамашачы һәм сәхнәдәге инде бик күрергә тиеш актер арасындагы дистанция артык нык кимеде булып тоелмыймы сиңа? Ул турыда уйлаганым юк иде, дөресен генә әйткәндә. Миңа алай тоелса, бәлки мин социаль челтәрләрдә утырмаган булыр идем. Мәсәлән, менә Эмиль Талипов бер генә дә социаль челтәрдә юк. Мин аны нәрсәгә алай икәнен белмим. Мин үзем теге Хызур телеканалында эшләгәндә интервьюга чакырдык без аны. Һәм аның турыда, аның социаль челтәрләре бер кайда юк иде. ВКонтактеда да, теге хәзер ярамый торган социаль челтәрдә дә бер кайда юк Эмиль Талипов. Аның каравы, фанатлары, тугры тамашачылары бик күп. Димәк, социаль челтәрне алып бару, актив рәвештә алып бару әле сине популярлаштыра, синең тамашачыңны арттыра дигән сүз түгел. Мин алып бармыйм инде хәзер социаль челтәр. Элек мин бик нык алып барадыр идем, актив. Аннары ничектер менә нәрсәдер мин аны аңлата да алмыйм. Теге Артемга гашык булган шикелле булды инде бу. Артемны күрә алмый идем. Аннары менә булай гына әйттерде дә нәрсәдер дидем дә Артемга башка күз белән карый башладым. Мин хәзер дә шулай социаль челтәрне мин актив алып бара идем. Аннары нәрсәдер менә әйттерде дә миңа кызык булмый башлады. Мин анда хәзер кирип кай вакыт менә минем шушы спектаклем бүген, минем иртәгә менә бу спектаклем дип куя алам, яисә берәрсе мине билгеләсә, берәр тамашачы, мин шуны үземә күчереп куя алам. Булай аны алып баруда миңа кызык түгел ни өчендер. Чөнки юктыр кебек инде аның файдасы һәм нәтиҗәсе хәзер. Белмим, якынайган, артык якынайгандыр кебек түгел. Алай дистанцияны тота беләләр, язганда да матур гына язалар. Әлбәттә, бар шундый теге наглый дибез инде, артык наглый кешеләр бар. Менә әллә нинди кирәкмәгән үтенечләр белән яза торган. Мин аларын юк, гафу итегез, ярдәм итә алмыйм дип кенә язам. Монсы минем сорау түгел бездә, монсы безнең эштә кызлар язган сорау. Гел баш рольләрдә булу ардырмыймы сине? Кем әйтте мине гел баш рольдә генә дип? Кайсы кыз ул? Юк, алар ялгышалар. Минем баш рольләр генә түгел, минем репертуарымда, багажда эпизод рольләр дә бар. Мәсәлән, мин Тантана премиясын минем үзем генә алган бердән-бер Тантана премиям бар, һәм ул иң яхшы эпизодик роль. Димәк, минем репертуарда, минем багажда икенче план гына түгел, хәтта эпизодик рольләр дә бар икән. Дигән дәлил бу. Мине бер тапкыр теге Тантананы шул эпизод, иң яхшы эпизод белән алганда, Ди Каприо котлыйм сине дип котлаган иде бер кеше. Чөнки мин елда диярлек, сез әйтмешли, баш рольләр белән номинациядә булып алмадым. Менә Сәйдәши кызсызлык дигән пьесада, иммерсив спектакль бар иде безнең Лабиринт спектакль театр буенча йөри торган, авторлар Резеда Гарипова, Луиза Янсуар, режиссеры Резеда Гарипова. Андагы эпизодым Заһидә Тинчурина ролендә идем мин. Минем хәтта бер сүзем дә юк иде, бер җырым гына бар иде. Ничә минутлык иде микән ул сәхнә? Бер 10 минутлык сәхнә, һәм минем анда бер җырым. Һәм шуның өчен мин иң яхшы эпизодик роль өчен Тантананы алдым. Второго план дибез инде. Икенче пландагы рольләремдә шактый массалар да бар. Баралар. Бәлки мин төп ролем белән күбрәк истә каламдыр, төп рольләрем белән бәлки истә каламдыр, булай юк. Бер көнне безнең өй янында инде Киров районында торабыз без, бер чәчәк кибете бар. Мин шунда еш керәм чәчәк алырга. Мин үзем чәчәк бүләк итәргә яратам. Бит галәмгә күбрәк биргән саен күбрәк килә диләр. Шуңа күрә мин берәр кая спектакльгә барсам, яисә концертка, менә балетка, операга барырга без бик яратабыз дус кызым белән. Бер дус кызым минем гел, менә монда балет була иде, барабызмы? Менә мин бер көнне генә аңа яздым, әле әйтәм, 5 ноябрьдә минем бик нык карыйсы килә торган балет бар, барабызмы? Я, мин синең белән ди ул. Менә икәү йөрибез без. Һәм мин чәчәк алып барырга тырышам. Туган көннәргә барсаң бит инде хатын кызга, яисә бәләкәй кыз кешегә барсаң да чәчәк алырга тырышам. Һәм менә шул чәчәк кибетендәге чәчәк сатучы кыз хатын мине белә булып чыкты инде актриса буларак. Һәм бер көнне Чулпан спектаклен уйнадык та, анда мин Чулпан ролендә. Чәчәк тотып килә берәү, йөзе таныш инде, аңламыйм гына бит, кемсең әле. Үзенә дә әйтәм, таныш йөзләр, бик зур рәхмәт, тим чәчәген алдым, кочакладым, пәрдә ябылды, исемә төшми генә бит. Шуна открыточкасы бар икән, анда язылган. Шушы чәчәк кибете коллективы дип әйтәм. Бит әле бу бит теге кыз.
Шуннан мен моңа кіріп рәхмәт әйттім. Үзебезнең үй янында инде карыйм, нидән инде тәрәзәдән карыйм пыяла ишектән. Аха, Алина икән, сатучы. Кердем дә әйтәм, Алина, рәхмәт, сюрпризыгыз шәп булды, бик зур рәхмәт чәчәкләрегез өчен. Шуннан ул әйтә инде, менә сез ничек уйлыйсыз, башка актрисалар үпкәләмиме сезгә? Бөтен чәчәкләр бит сезгә генә. Мен әйтәм, гел миңа гына түгел. Аларга күбрәк тә бирәләр. Була, мен әйтәм, кай вакыт шундый спектакль, мәсәлән, мин баш рольдә, кемдер эпизодта гына аның туганы я дусты, я фанат, поклоннигы мәсәлән килә дә, аңа бирәт чәчәкне, миңа түгел, мин төп рольдә булсам да мәсәлән, ул чәчәкле булып кайтып китә. Сез әйтәм, ялгышасыз, шуның кебек бу. Мин гел баш рольләрдә генә түгел, һәм чәчәкне миңа гына бирәләр дип әйтү ул дөрес түгел. Һәрбер артистның үзенең тамашачысы бар. Һәрбер артистның үзенең поклоннигы бар. Кемдер теге артистны ярата, кемдер бу артистны ярата, кемдер мине бәлки выскочка дип уйлыйдыр, әйме, татарчада мине русчалатып әйткәндә. Кемдер минем бөтен рольләрем охшаш дияргә мөмкин, бөтен рольдә ул дияргә мөмкин, бу артык инде, бу инде күп инде дияргә мөмкин, туярга мөмкин. Барысы да мөмкин. Бөтен кешегә ярап бетеп булмый, бөтен кешегә ошарга мин конфетта түгел, тортта түгел бит инде шуңа күрә. Синең рольләрең сиңа үзеңә ничек тәэсир итә? Тормышта ничек сине үзгәргә мәҗбүр итәме? Һәрбер персонажның, һәрбер образның ниндидер бер тәэсире кала. Сүнгән йолдызларның сәрвәреннән, мәсәлән, аскы күз кабагы сикереп калды. Менә бу плюсмы, минусмы, белмим инде. Неврологлар әйтер инде бу минус дип. Нәрсә дип әйтмәкче булам? Аның сәламәтлеккә дә йогынтысы, тәэсире бик зур, әлбәттә. Бигрәк тә инде драматик, трагик рольләрне тормышка ашырганда, син бит инде менә сәхнәдә елыйсың икән. Елау бит инде ул, димәк, организм өчен стресс. Димәк, организм ниндидер бер авырлык кичерә. Синең күзләрең елый. Мен бит инде аны ниндидер бер кнопкага басып кына елата алмыйм үземне. Юк андый тылсымлы кнопка, менә бастым да күз яшы килеп чыга торган мультиктагы кебек. Алай түгел. Мин елар өчен теге, мәсәлән, менә хәзер соңгы чыккан Туган тумача премьерасын алыйк инде, Илгиз Зәйниев режиссеры һәм авторы. Мин анда иремне югалтам. Аны урманга киткән җиреннән агач бәреп үтерә. Иремне Артем Пескунов уйный, үземнең хәләл җифтем. Һәм мин аны югалтуны сәхнәдә күрсәтер өчен, тамашачыны ышандырыр өчен, һәм үзем мин моңа ышанырга мәҗбүр булам. Һәм мин чынлап та организмымны таушалдырам. Һәр уйнаган сайын мин Артемны югалттым дигән әйбер минем ишемдә утыра. Һәм димәк, бу таушалдыра инде минем организмны, һәм психиканы, һәм сәламәтлекне. Шуңа күрә һәрбер персонажның, һәрбер яңа рольнең тәэсире булмый калмый. Сәламәтлеккә дә, ләкин сез холык турында сорадыгыз буга инде, әйме? Күбрәк холык турында. Холыкка да аның күпмедер бардыр инде. Бар, ничек инде булмасын. Мәсәлән, мин шул ук Мәдинәне башта аңламый идем бит инде. Нәрсәгә кирәк бу безнең репертуарга? Тамашачы бит инде моны нинди бузыклык күрсәтәсез сез дип кабул итәчәк. Ләкин мин аны үземчә акладым, үзем өчен. Мәдинәне дә акладым, героиня буларак. Ни өчен менә ул кеше тормышына кысыла шулай. Кысылмас иде, Җәүдәт аны алды. Ул әйтә инде, менә мине хәзер гафу ит, мине хәзер кабул ит. Һәм әгәр дә мин сине алдасам, мин сине ташласам, мин менә ширим, битим, минем тамырым кырысын ди. Һәм мин ант итә ул шулай итеп, мин аңа ышанам. Шуңа күрә без мөнәсәбәтләрне дәвам итәбез. Һәм ул мине ташлый, һәм аварияга эләгеп, янып үлә. Һәм баласы да тумый кала, һәм аның чыннан да тамыры кырый. Безгә пьеса, автор нәрсә әйтмәкче була? Сабак. Һәм ул тамашачыга гына түгел, без аны уйнаучы артистлар да әлбәттә үзебез дә моннан сабак алабыз. Буш сүзләр ыргытма, гынах кылма, буш вәгъдәләр бирмә. Биргәнсең икән, тормышка ашыр, вәгъдәңдә, сүзеңдә тор. Гаилә бозма. Аллаһ Тәгалә башыңа суга. Резидә тормышта еш артистларга туры киләме сиңа? Пескунов янында гына булса инде. Һәр хатын-кыз артистка инде өйдә күпмедер дәрәҗәдә. Ирне җайлап, майлап тотырга кирәк бит инде, барыбер ансыз булмый. Резидә, Артем белән башладык, Артем белән тәмамлыйбыз. Сиңа шуңа күрә сәхнәдәге тормышында гына түгел, беренче чиратта шәхси тормышыңда
тынычлык, Амин. сабырлык һәм күкләребез тыныч булсын дигән теләктә бүгенгә саубуллашабыз. Тапшырыбыз ахырында бездән кичкенә генә бүләк Татар Шәриф брендыннан әлеге милли яулык. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт зурлавыгыз өчен, игътибарыгыз өчен, чакыруыгыз өчен. Алла бирсә, күрешергә ясын, театрга килегез. Безгә сезнең газетны укып барырга, шушы подкастны карап барырга насыйп итсен. Рәхмәт сезгә. Киләсе очрашуларга кадәр. Исән сау.